язның 2-нче аена да аяк бастык. Димәк, тиздән җәй, җылылык, су койнулар. Моңа да бик аз вакыт калды. ТМТV җәйге клиплар, матур җырлар тыңлатып, аны тагы да якынайта. Хәерле кич, дуслар. Эфирда мин Эльвина һәм мин шоу-без тапшыруын башлап җибәрәм. 20 апрель көнне Уникс концертлар залында зур концерт оештырылачак. Татар эстрадасының танылган, сез яраткан җырчылары бер сәхнәгә җыела. Зур концерт ул татар шоу-бизнесында концертлар сезонын быелга ябу дип аңлатыла. Шуңа күрә сәхнәдә ел буе төрле концерт проектларында актив катнашкан, тамашачыларны сөендереп торган җырчылар чыгыш ясаячак. Билетлар алырга ашык. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Популяр җырчы, күпләрнең күмере булган Илсаф Татарстанның халык артисты исеменә лаек дип табылган. Җырчы кабул ителгән карарны фотога төшереп, әлеге шатлыклы хәбәрне җиткерер өчен үз Instagram аккаунтына фото урнаштырган. Күп кенә тамашачылар инде аны котларга өлгергән. Сез моңа лаек Илсаф абый дип язганнар алар. Без дә әлеге котлауларга кушылып, Илсафны лаеклы исеме белән тәбриклибез. Парасын йөртіп шаба пояс, ашқын ауыз сенің яныңа. Вагонлардан алда йөреп шаба, иккеткенә парча алдына. Вагонлардан алда йөреп шаба, иккеткенә парча алдына. Җилләрдәй ышамалга тик сиңа, синең янга мин сөю канатында. Тик яшел утлар яна, бәхет иленә таба сиңа кайтыр юлларымда. Дебер Шатыр төркеменең экс-солисты Әсхәт тормыш иптәше Айгөл белән Мальдива утравында ял итә. Язгы салкын көннәрне җылы, кояшлы Мальдиваларга алыштырганнар. Бездә кар яуса, анда кояш нурлар ява. Җырчы Мальдивадан күп кенә фотолар кертә һәм фото астына Мальдиваны оҗмахка тиңләвендә белдерә. Әсхәт әле анда берничә көн генә, ләкин инде тиешенчә кызынып беткән. Гомерегездә бер булса да монда килеп ял итеп китегез дип киңәш итә ул. Сагынам сине, яратамын дим, күңелкәем шиксез диңгезләргә тиң. Читкә китә калсаң хәтеремдә син, юксынудан сине нишлим икән мин. Җаным тулы бушлык, күңелсез көн, син булмасаң янда караңгы төн. Төрле уйлар килә минем башыма, күрәселәр килә йөрәк шашына. Ише сүзем, кара күзем кирәк байшы үземә, ә мин сүзсез яши алмыйм, беләсең бит үзеңдә. Ише сүзем, кара күзем кирәк байшы үземә, ә мин сүзсез яши алмыйм. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма, сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма, сөям сине. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма, сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма, сөям. Али oh yeah, oh. Барс Медиа татар медиа группасы моңарчы татар эстрадасында булмаган яңа проект игълан итә. Әлеге проектның авторы Гөлназ Сафарова. Ул белдерүенчә, проект кысаларында җырчылар биергә мәҗбүр булачак. Иркә танго бийсә, Филус Кахиров вальс әйләнәчәк. Ләкин бу гадәти җырлы бию түгел. Мисал өчен бер башкаручы җырлый, икенчесе бии һәм алар чиратлап чыгыш ясаячак дип белдерде Гөлназ. Сәхнәдә классик биюләрдән беррәттән экстравагант номерларда куелачак. Проектта профессиональ танылган хореографлар катнаша, шуңа күрә дә ул югары дәрәҗәдә узачак диде проект авторы. Тамаша 17 майда Казанда күрсәтеләчәк. Гадәттәгечә тапшырубызның бу өлешендә сезгә яңа клип тәкъдим итәм. Татар эстрадасының тагын бер иҗат җимеше сезнең экраннарда. Бергәләп карыйбыз.
Jan sular aksa Sündürüp uşakna basarma Belki esse yolkanlardan Jelip arday kuke aşarma Sanalarga to'la dünya O'z maqsadingga sen to'g'ri qol Olda yo'l og'ir bo'lsa-da Boshqa narsalarga oshiqma Ikkilangan chog'da bora-bora Yonatanglar orda borir izlarni yodida Meros bo'lib qolgan ota-boboday Balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a Dari-day, dari-day, darari-day-da Dari-day, dari-day, darari-day-da Dari-day, dari-day, darari-day-da Dari-day, Yazgı saf jir bular dawa Jil bilan mahabbat taralar Suv yoqqan to'fraq ham havo Har vaqt yanasha bo'lalar Mo'jizaga to'la dunyo Umidimni ura xiyolga Olda yo'l og'ir bo'lsa-da Boshqani soylarga oshiqma Ikkilangan chog'da bora-bora Yonatanglar orda borir izlarni yodida Meros bo'lib qolgan ota-boboday Balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a topma Ikkilangan chog'da bora-bora Yonatanglar orda borir izlarni yodida Meros bo'lib qolgan ota-boboday Balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a Dari-day, dari-day, darari-day-da Dari-day, dari-day, darari-day-da Mo'jizaga to'la dunyo Umidimni ura xiyolga Olda yo'l og'ir bo'lsa-da Boshqani soylarga oshiqma Ikkilangan chog'da bora-bora Yonatanglar orda borir izlarni yodida Meros bo'lib qolgan ota-boboday Balam borisi yo'ldan biz otlaymiz olg'a Татар радиосы коллективі театр күні оңайынан Камал театрына Мәхәббәт FM спектакліне барып, театр хезмәткәрләрен бәйрәм белән тәбрикләп кайткан. Алай гына да түгел, радио диджейлары билет тикшерә, гардеробта эшли, шәй белән сыйлый. Бу акция ничек узганын хәзер күрербез. Бүгін бит театрның бірінші башланған күні.
Хәзер театрга китәбез. Кая? Театрга. Нәрсә театрга? Баш театрга. Нинди баш? Аның башы. Кирәкмәй. Бармыйбыз. Куркам мин. Halkın aşımlığı, bunu isterlerlerde, var yuvak yüzünden bedbahtlarsa. Arma, Lucibes, Svoboda. Гадәттә мин Галиәскәр Камал театрына гаиләм белән йөрим. Ә бүген без Татар радиосы коллективы белән килдек. Һәм бүген Biz Татар радиосы диджейлары Камал театрының хезмәткәрләре ролендә булдык. Күптән хыялланган инде иң беренче сагын гардеробщик булып, һәм икенчесе инде буфетта эшләү. Ничектер буфетта эшләү якынрак. Инде бер уйлаганда әйтик, театр минем өчен якын җир, ләкин мин театрда үзем эшләсәм дә гардеробта бер кашан да эшләп караган юк иде. Бүген мин гардеробта эшләдем. халык шаккатты, безгә дә кызыклы булды. Шактый күңелле тәҗрибә дип әйтергә кирәк, чөнки көн сайын мондый мөмкинлек килеп чыкмый. Миңа бик нык ошады мондагы атмосфера. Әлбәттә, халык бөтенесе миңа теге карап кирип китмиләр. Исәнләшкәч кенә калалар һәм кайберәүләр шаккаталар, фоткага төшәләр. Чын күңелдән театрны, әйтик, Татар театрын, гомумән башка театрларында чын күңелдән театр көне белән котлыйсы килә һәм Галиәскәр Камал театрын бәйрәм белән, театр көне белән котлыйм. Тамашачыларга бер генә теләк, спектакльләргә йөрегез, һәм татар театры дигән зур дөньяның рәхәтлеген күрегез. Әтиәннәргә шуны теләк, балаларыгызны кечкенәдән алып килегез спектакльгә һәм инде иң беренчедәге күңелле, тәмле, татлы эмоциялары барга килсен өчен алып килегез иң беренче булып буфетка. Һәм инде тәмле сок алып бирегез, тәмле пирожки, тәмле эчпишмак, тук тамакка алып кирегез спектакльгә. Барыгызны да театр көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Татар юморын яшәртүче рәвешләр юмор театры бүгенге көндә ничек яшәп ята? Нинди яңалыклары бар? Әлеге сорауларга җавапны Дамир Зиннатуллин тапты. Рәвешләр белән волейболда уйнаган, сорауларга җавап та тапкан, бергәләп карыйк. Достар, салам. Шоубез командасы бүген рәвешләр төркеме белән волейбол уйный. Һәм инде әлеге тапшыруда без алар белән аралашырбыз һәм инде алар белән якынрак танышырбыз. Бездән аерылмагыз. Ничек хәлләрегез? Нормально, Аллаһка шөкер менә килдек. Күптәннән спортзалга кергән юк, менә килдек беренче тапкыр. Гастрольләрдән кайтып кирип булмый, спортзалга барып җитеп булмый, дәме? Фәриткә караганда гомумән спортзалдан чыкмый кебек түгел. Яисә диетада гына утырасыңмы, дәме? Шулайрак. Гомумән инде сезне сәламлыйм, тагын бер кат яңалыклар ниндирәк бар? Шуны сорап аласы килә беренчедән. Бу сорауга җавапны Айдар Галиәскәров бирә. Безнең бүгенге тапшыруда әбри инде сорауларны кем җавап бирә дип распределять итеп торачак. Хәерле көннәр. Беренчедән инде бик зур рәхмәт, шулай итеп инде безне дәвам иттереп яратып, спортзалга чакырганыбыз өчен үзебез бик кат туңган идек. Хәтерләсәгез, Жәлләдең бу ел? Зәңгәр күлдә. Быел инде җылда рәхәттә. Чыннан да концертлар күп, Аллаһка шөкер, яңа программа әзерләп менә салкын көннәр була карамастан халкыбызны, татар тамашачысын җылы концерт белән сөендереп йөрибез. Төнлә генә кайтып кирдек, концертта идек. Иртә инде шулай иттереп энергия җырга дип спортзалга җыелдык. Сез булай свежий күренәсез, төнлә кайтканга ошамаган. Безнең график шундый, без гомумән инде теге төнлә соң кайтып, иртә торып, көне буе тегендә монда йөгереп йөрергә ияләнгән. Ул гадәти безнең өчен. Теге төн белән көн алмашынган дип әйтергә. Тавыклар белән әтәчләр кебек.
Менә Мәтәштә кем тавык булып чыгасың? тавыклар гына булсын алайса, мин теге уртада отырам бераз. Шикләндерә дә башлады. Егетләр инде яңалыкларга килгәндә инде сине дә шәхсән Айдарны да гомумән котларга була. Сезнең инде гаиләдә бәбиләр дөнья килде. Нәрсәгә мине котлан? Син дә дә. Мин синең белән алдан сөйләшеп үлгермәгән. Юк элек туды мине керә. Сине дә алайса котлыйбыз. Инде Яшәтей, менә яшәтей. Яңалык дигәндә иң зур яңалык шулдыр инде, әлбәттә, теге гаилә кергәндә инде концертлар буенча инде сөйләштек, менә әйттек бит инде, шунда концерт куеп йөрибез, инде шәхси тормышка килгәндә Аллага шөкер дип әйтәсем килә. Менә 2016 елны төгәлләп килгәндә Фәрит икенче мәртәбә әти булды, Марсилне алып кайттылар, аннан соң 13 февральдә Аллага шөкер мин дә әти булу бәхетенә ирештем. 13 февральдә без как раз гастрольдә идек, Башкортстанда идек. Әскәр Айдарович булды инде. Гали Әскәров, Әскәр Айдарович. Система буенча киләсе язда минем тагын берсе туырга тиеш. Теге конвейер дип әйтсәм инде бик матур булмас. Әкрен генә алмаштырып торасыз инде. Инде монда җыелуыбызның төп сәбәбе ул да булса инде 11 апрельдә филармония концертлар залында узучы җынлы концерт. Икенче сериясе дип әйтергә була да. Шуның турында сөйләшербез. Ремейк була бу теге. 26 ноябрьдә беренче концертны куйдык без филармониядә. Җынлы концертны куйдык. Инде ул концерттан хәзер бу концертка бик күп өстәлде. Хайран гына. Кабатлау түгел инде бу. Юк, шулык номерлар инде. Шулык әйберләр, ләкин һәр бер номердан индер бер приколлар әйберләр өстәлеп байып бетте концерт. Димәк инде теге районнарда йөреп, шомарып концерт яхшыланды. Бу теге беренче тапкыр Казанда куйганда без 5 талка итеп куйганны аңлатмый ул. Просто теге онсы да әйбәт, менә хәзер уже 5 шомарып бетте. И теге беренче автоматика нәрсәгә без аны кабаттан куябыз, чөнки менә без үзебез дә уйламадык, что безнең концертка шуңка спрос булачак дип быел Казанда бер генә көн алган идек ул филармонияны. Жаңа халык сорады, яңадан куярга булдык. Менә Аллага шөкер, ни бара пока бара. Күп кенә артистлар, күп кенә дуслар, алып баручы дуслар 26 ноябрьдәге шимбә көнгә субботага туры килеп күбесе туйда эшләде, банкетта эшләде, күбесе килә, аларның да үтенечен шулай ук исәпкә алып куелды. Кемгә куйдыңыз әле? Бу вторник, сишәмбе. Иң яхшы уңайлы вакыт дип әйтергә була. Кайтасың, туп-туры филармониягә барасың да, ха-ха тотасың да, аннары атна буе, вообще-то среда, четверг, пятница. Ел буе дип әйтелде. Сизелмәде атнаның узганнары. Дуслар, аңлаганыгызча инде без бүгенге тапшыруда җынлы концерт турында сөйләшәчәкбез, рәвешләр төркеме белән якынрак танышачакбыз һәм инде волейбол уйнаячакбыз. Әйдәгез, егетләр, волейбол уйнап алабыз, аннан соң инде әңгәмәне дәвам иттербез. Нинди артистка пародия ясарга булдыгыз менә? Кемнәр күп акча эшли, шуларга ясыйбыз кәл. Мстительләрдәге супергерой кебек. Төрле Франкенштейн. Я нәрсә конкурент итеп хиситергә без бит теге 6 Юк, дип инде. Юк, реально нәрсә җырчылар нәрсә меңәрләгән җырчы, без юмористлар аз генә. Нәрсә без тагын бер-беребезгә сугышып ятырга. Булай да без кызыл китапта. Инде үзегез әйтәсез, тамашачылар сорауы буенча дип әйме? Ничегрәк сорыйлар алар? Каян беләсез аны? Каян сорыйлар дип. Безнең ВКонтакте шилтәрендә бар, Инстаграмда бар без рәвешләр, бүтән ниләр, YouTube'та бүтән әйбердә бар. Менә кайдан ничә подписчик бар? Әбринең мәсәлән анда ничә 85 мең подписчик мәсәлән янда. Әбри? Минем 10 мең дус, 30 меңнән артык подписчик. 40-тан артык инде. Безнеке белән кушка 85 мең була. Инде ул имеш, шуңа күрә шуннан бүтәнесеннән сорыйлар. Ну язгач инде сорагач шалтыратып калайлар да кайрак вакытта, чөнки минем контакт телефон тора шунда шалтыраталар. Куясызмы? Куябыз менә, куябыз, килегез. Дуслар, сезнең сорау буенча инде 11 апрель узачак бу концерт. Концертка килгәндә һәр елны инде булса тема күтәрәсез. Элек булса инде ул әти-әниләр мөнәсәбәте, картлар йорты исемдә минем калды әлеме? Быел ниндирәк тема күтәрелер икән? Кайсыгыз җавап бирә? Бу сорауга җавапны Айдар Галиәскәров бирә.
Рахмет. Әлбәттә инде халык уйлыйдыр инде теге күп кенә сораулар да булды. Аның инде афишасы да теге кайбер әбиләр килеп сорыйлар инде. Нишләп егетләр нирсәгә комсомол заманнарын кире кайтарасыз пионер вакытларында инде. Әлбәттә бу концертыбызда безнең шулай ук инде халыкны әз генә тетрәндергән дә һәм инде әз генә йөрәкләренә үткәндә проблемалар күтәрелә. Монда инде җитәкчеләр проблемасы да бар. Шул ук инде әби белән бабайның проблемасы да бар. Оныклар проблемасы да һәм инде концертыбызның бер билгеләнгән җирендә тагын бер бәләкәй генә серебезне ачып бирәбез. Халыкны күпмедер теге күләмдә инде яшьлеккә алып барып кайта торган номерыбыз да бар. Бер яктан кычкыртып көлдерсә дә, икенче урында инде уйланырга мәҗбүр итә халыкны күп кенә урыннарда. Һәм инде бәлки урыны белән инде нидәдер дә елатып таладыр. Менә шундыйрак. Беренче концертта менә 26 ноябрьдә куйганнан соң бик күп кенә теге отзывлар дип әйтик инде булды. Рәхмәт, соңгы номерыбыз бигрәк шәп, елап утырдык, яшьлегебезгә кайтып килдек, искә төшердек. Рәхмәт шуның өчен дигән рәхмәт хатлары күп килде. Все, булды, әйтте. Жавап бирде, Жавап бирде. Менә әйтегез бит инде 26 ноябрьдә узды. Аннан соң күп кенә әйберләр үзгәрелде. Теге үзегездә ияләшеп киткәнсездер инде ул программага. Автомат рәвешкә кергәндер. Ниндирәк яңа фишкалар, яңа әйберләр булачак? Нинди яңа фишкалар? Менә гадәттәгечә безнең ничек яңа фишка дигәне безнең бүтән татар эстрадасында булган юмор театрлар яки юмористлардан кала безнең инде гел интерактив халык белән уйный торган бер номер бар, импровизация дип әйтелгән. Гел елдагыча шуны эшлибез без, залдан бер кешене чакырып чыгарып эшлибез шундый импровизационный номер. Ул теге нәрсә килеп чыккан без үзебез дә белмибез. Менә импровизация шуңа күрә. Яннары бар безнең гадәттәгечә пародиялар бит инде. Әбри пародиялар остасы. Быел теге баналь пародиялардан китеп бардык. Салаватлардан, ниләрдән бүтән кеше күрсәтә, бүтән менә кеше күрмәгән пародиялар. Җырчыларга менә бер кеше дә ясамаган пародиялар булачак. Менә хәзерге мизгелдә тамашачыга кызык булган артист һәм аңа нинди артистка пародия ясарга булды менә. Нинди рейтинглы артист дип әйтергә була инде. Менә Филус Кахировка ясыйм, Фирдус Темаевка ясыйм, Радик Лекшинга ясыйм. Кемнәр күп акча эшли шуларга ясыйбыз кәл. Кем күбрәк түләгән шуга ясыйсыз инде, әйме? Юк, Филус түләмәде, Радик кына түләде. Аларга пародияны ясаганда ничегрәк? Алар белән аралашыпмы, аларның җырларын тыңлапмы? Ниндирәк методика белән дип әйтмисең, бераз бүлеш әле. Яисә бу теге секретный материалмы бу? Юк, мин пародия ясар алдыннан аларның җырларын флешкага топлыйм да машинада көнүзен тыңлап йөрим. Кушылып җырлап йөрим. Аннан соң YouTube'да, TMTV сайтына кереп, клипларын карыйм, хәрәкәтләрен, концертта булган чыгышларын кабатларга тырышам. Теге оттачиваю мастерство дип әйтсәң дә була. Вот, шайтып әкренләп, полностью тулысынча барыбер кабатлап бетереп булмыйдыр ул. Чөнки һәрбер организмның үзенең физиологиясе, мен организмның физиологиясын барыбер кабатлый алмыйм, но шайда охшатырга тырышабыз инде. Дуслар, инде сорыйсым килә, рәвешләр төркемендә кем кайсыгыз йөз, кайсыгыз акыл, кайсыгыз көч дип әйтмәсәң, менә бармы андый ниләр? Менә башлыйк, уңдан сулайм, менә бу безнең кул. Чөнки гел аппаратта утыра, гел кили, гел нәрсәдер. Кул белән кулак белән кул нера. Мин баш булыйм инде ярарайм, потому что главный. Фәридкә сезне үрнәк шакырасың, хәзер башка булып калдың әле. Әйе, Фәрид инде безнең гәүдә, потому что безнең гәүдә юк. Айдар безнең аяклар булса инде, Раушан где-то гәүдә белән аяклар арасында инде. Тел түгелмесең ул, менә тел. Аллам яратасыз инде бер-берегезне. Нидер гермафродит булып чыга бугай. Кешегә шамаган бер рәвеш. Әйбер теге Мстительләрдәге супергерой кебек. Төрле җирдә. Франкенштейн. Мен карап торам да, монда 5 кеше барлыкка килгән, теге вот очрашканда 4 кенә кеше иде. Таныштырып китәбез дип әйтмисең, китегез дибме? Юк, ул вакытта ул бар иде. Ул бар иде ул вакытта, просто су астында төшереп йөри иде. Бу инде операторыбыз безнең концертыбызның бөтен музыкаль бизәлеше өчен җавап тотучы, бөтен экранга, проекторга видеоларны чыгарып торучы гомумән концертның визуализациясе һәм музыкаль бизәлешен тәэмин итүче дустыбыз Җәлил Ринатуллин, безнең тавыш операторыбыз, видеографыбыз дисәк тә була.
Ну, аныңа бүтін материалын жиып берге керек, конечно. Өзі жия білмей, ол яқтан біраз ғана турмызырақ. Вот. Жәлелні енді біз сахнада көрмейміз. Ол артта ең зор ішіне ішлей тұрған кіші. Кішіге көрінмей тұрған, кішіге сезілмей тұрған, мұхим ішіне башқара тұрған кіші. Сөйлей білем екен, білмей сұрап қаралы. Жәлелміне енді көп еллар бірге әшләп бересіз. Бүтін ішінден тұшынан білесің дейірге бұла рәуішлер түркімен. Алар білен бір сахнаға шығып, номер башқарып қоресін келмеймісің? Жоқ. Жоқ, башқарып. Бұны ойлап татырмыз, сразу жауап берді. Алдалай. Аның жырларға шыққаны бар, біз қуып шығарамыз бұл сахнадан. Жоқ, анысы репетиция уақытындағыда жырлаштырған болам. Егітлер ішлер болғанда өзім аппарат текшеру мақсаты білән енді әтәк. Сахнаға алар білән бірге шығып, нелер номерларда ойнау, аңды тілегім әліге жоқ. Егітлер әйттілер де, башышыны башқарушы жоқ. Егітлердің профессионаллығын халыққа ишеттірір, халыққа аны жеткерір үшін, халыққа аны жеткерір үшін өзімнің бір кішкенегіне үлішімді кіртем. Ең мұхим үліш деп әйтерге бола. Ең мұхим үліш деп әйтерге бола. Мына шуай деп әйтті да, ол еме ярты концертінің ақшасын жияда деп әйті. Мына шуай матур етіп сөйлеп тұр айында мұнда. Юморларға келгенде, енді мәзәклерге келгенде, темаларны көтергенде, әр вақытта, әр елні яңа программаға бір теманы көтеріп болмай. Юсияның давамы болса, например, біздің пацандар 2, мына екінші елға алла берсе, мына көптен ойлаған нәрсе, пацандар 3-ні ясарға ойлайбыз еме, 3-ні 3 деп аталалы братан, ол бір фильмні бір қашында 3 деп етмейді, зор етіп 3, Терминатор 3 деген шекілі. Вот мына 3-ші бар, бүтін образларны қалдырып, 2-ші түрлі номер ясайбыз, потому что отышлы өткен халыққа яратқан образлар бар. Мына шылы ішлеп бұланы, бүтін нәрсені де ішлеп бұла. Шылық теманы қабаттан нетіп бұла. Чөнки дүния өзгәріп бара, һәрбер нәрсә үзгәреше бар, үзенең төсмере. Актуаль темаларны күтәрергә тырышасызмы? Күтәрергә куркмыйсызмы? Актуаль тема бит инде бер моментта актуаль була, бер моментта теге. Мәсәлән, бер мәзәк килеп чыга интернетта, аны бөтенесе ул мәзәкне куялар сәхнәгә, ләкин ул мәзәк югалып китә. Мин булайрак җавап бирмәм бу сорауга. Бар актуаль номерлар біздің көрініштер еме, бар ұзын ғөмірлі көрініштер. Мысалы, батан білен патсан, ол қазірді қарайлар, қазірді нетер. Бар еді, мәселен, Фәрит білен бір вақыт біз ясадық сайлауларға бағышлаған номер, саяси номер еді ме? Оның актуаллығы қазір жоқ. Міне, тұрышабыз, бар замананың өзінің әрбір елінің өзінің приколы бола бейді. Мысалы, қазір надонышке еме, шындай нәрселер. Міне, шындай нишкәліклер білен байытылған номерларда бар, белгілі бір уақыт қысаларына уйсынған бар, ұзын ғөмірлі номерлар. Алардың бүтінісі де бірге жиналышқан номер ішінде түрлісі де болған кен. Міне қазір достар, біз енді ең актуаль темаларына деп әйтерге бола, ең актуаль мәзәкні қарап ұздырбыз сіздің білән. Следите за музыкой, сейчас будет такая штука. Опа-опа-опа-па. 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 Ничего не слышим bu гармонда? Гармонды ғой, баяны. Меня как-то по барабану, гармон мол, баян мı, барабан мı, ничего не слышим. Бармақлар білән емеші кетіп. Ну, я сен тұяқ білән тұғыр. Ну, 5 жыл бойы музыка мектебінде оқыдым. Ondan sonra 5 жыл бойы училищеде оқыдым. Мен аха 4-ші курста консерваторияда оқып жатам. Ну ты ботаник. Ботаник түгіме? Бумер, ну я бумер. Білмейм мен андеки. Как так білмейсің? Реальный пацанар кейін білмейсің ше? Білмей. Давай ритм. Haydi. Tadam, tadam, tadadadadadadadadam, tadam, tadam, tadadadadadadadadam, tadam, Ya,
тиме кеше генә бөтен акчаларны алып чалбарларымны кыскарттылар. Баянны белмим мин сиңа, баянны бирмим. Тынычлан, мин сиңа тимим. Тимим, бу бит минем не дирижерский палочка. Мен тоже музыкальныйда окудум. 2 ай. Музыкальный инструментlarını сатып бетергәч киттем мен. Давай, мен хәзер дирижерский палочка белән теге махать буду. Ну, син уйныйсың, ладно? Давай. Давай. Раз и два, и раз и два, и раз и два, и раз и два, и раз и два, и. Пардон. Рефлекс. Достар, инде монда сезнең белән волейболда уйныйбыз. Гомумән тормышта гастрольләрдән кала спорт белән шөгыльләнәсезме? Син шөгыльләнгәнне күренеп тора. Нигетләрне шигрә икән. Ул шөгыльләнә, ул гольф белән шөгыльләнә. Без аның белән гольф уйныйбыз. Ул гольф таягы безнең. Клюшка. Кайсы җирдә? Бармы бездә? Аның Казан шитендә бар бит теге гольф клубы. Бергә бәлки әле икенче юлы очрашканда шунда барырбыз. Аның куллары узына үзелә бит Фәриднең. Сүтеп алына да. Ул хәзер сиңа ни? Җавап Фәриттән. Җәмәгать әле монда съемка башланганчы баскетбол уйнадык. Кем җиңгәнен үзләре беләләр. Шуңа күрә бөтенсе артта калдылар да. Хәзер мине сүгеп бетерәләр. Юк, җәмәгать. Менә безнең Раушан Качат ситәне, ул бик накачанный малай, ара-тирә Качат ситә ул. Теге онытмаган вакытта Айдар инде безнең Айдар просто ул боксер үстерә. Җәлил тоже. Хәзер Бәби белән Качат ситә. Бәби белән Качат ситә. Ансы нормальный. Әбри безнең китап белән Качат ситә ул китап белән. Минем өчен спорт ул төзелеш. Мин шуңа күрә мин майда спорт белән шул төзелеш спорты белән шөгыльләнә башлыйм. Сентябрь, октябрь ахырына кадәр шушы спорт белән шөгыльләнәм. Җәй мышцы качай, бетон ташыйм, булгата. Хәзер Җәлилдән сорап алабыз да ул нәрсә белән шөгыльләнә икән. Аннары сиңа кайтырбыз. Җәлилдән. Аның яраткан төре автобус йөртү. Шул инде, шул бер баранка, шул бер КП, шул бетте. И колонка ташыйбыз инде бергәләшеп. Монда иң накачанный кеше Җәлил булырга тиеш, колонка ташыгач. Мин сами гетер, мин бит автобустан биреп кенә торам, булар ташыйлар. Төзелеш дигәннән сиңа сорауны бирәсем килә. Нинди яңа объект төзисең үзеңнең территорияңда дип. Әлегә тотынмадым. Нәрсә уйлыйсың? Секретный объект бункер салам быел. Нәрсәдән качасың? Бу төркемдәшләрдән качаргамы? Булардан качып булмый, булар бу җирдән эзләп табалар. Егетләр, инде сез юморист буларак сорыйсым килә. Юмор осталары, театрлар, төркемнәр бар Татар эстрадасында, алар күп булмаса да, ләкин сез алар белән аралашып торасызмы? Яисә сез бер-берегезне конкурент сыман хис итәсезме? Я нәрсә конкурент итеп хис итәргә без бит теге 600. Юк, дип инде. Юк, реально нәрсә җырчылар нәрсә меңәрләгән җырчы, без юмористлар аз генә. Нәрсә без тагын бер-беребезгә сугышып ятырга. Булай да без кызыл китапта дигән. Шу театр белән без һәрвакыт элемтәдә Илгизләр белән, Рөстәмнәр белән һәрвакыт, Әлфисләр белән һәрвакыт шалтыратышып торабыз, җырашып торабыз, бер-беребезне мәсәлән Уфада эшләп кайттык, рәхәтләнеп бергәләшеп программа төзедек. Бер-бер, в общем, алар үзләренең стильләрендә шәп эшлиләр, без үзебезнең стилебездә шәп эшлибез. Бездә бернинди дошманлык та, бернинди конкуренция да юк, без андый кеше түгел. Без андый кеше түгел, теге кемнедер гаепләп, кем артыннандыр инде кара сүз, начар сүз чәйнәп йөреп, барыбер кемнедер кабатлап, үзеңә барыбер яхшылык эшләй алмыйсың син. Это не про нас. Да. Ә монда бер кая бар ул менә? Кешене кабатлап, Радысы җырчылар арасында. Әбригә бер тыныч кына язырсыз, ул сөйләп бирә бөтен әйберне. Без әбрине бәлкем әле махсус теге спец репортажга чакырбыз, моның сөйләшеп яңадан ачып әйме. Татар эстрадасының эксперты буларак чакырыгыз, бөтенесе турында сөйләп. Егетләр карап торганда бер-берегезнән шундый кичкенә генә стёп та бар, бер-берегезнән киләсез дә, ләкин инде теге чын тормышта төрле теге проблемалар булганда бер-берегезгә ярдәм итеп теге якын мөнәсәбәтләр бардыр инде, улаймы? Бар, шалтыратабыз, берсе телефонны алмыйм, райни проблема булса нормально, яшәп ятак шулай итеп тыныч кына. Достар, инде шундый позитив нотада без инде сезнең белән саубуллашырбыз. Үзегезнең концертыгызга тагын бер матур итеп чакырыгыз әле. 1 апрель.
Qozon Filarmoniya konsertlar zалы kechki soat 7 rәхәтләнеп, turmushining mashaqqatlaridan orinib, yol itasigiz kelar ekan. Umuman olganda ha g'ana tugul, biroz g'ana lirik notalarni da elektirib, turmushining ma'nosining asıllarini da tushunasiz kelar ekan. Biroz g'ana ko'ngillaringizni da bo'shatib olasiz kelar ekan. Keligiz, chaqiramiz. Yilmayirsiz da, jırlarsiz da, yilarsiz da. Barысы da bo'lar, bartik sizning ishingizga. Dostlar, mana shu mezgilda hisoblashamiz. Keligiz, kutamiz ham ravishlar turkumi bilan hisoblashamiz. Пока-пока. Тышта яз, алда жәй, артта салқын қышлар қалды. Урамда нинди ел фасылы болуына қарамастан, көңілігізді һәр шақ жылылық болуын тілеп, мен Эльвина сіздің білен саубылашам. Келесі шырашыларға қадар достар. Пока! Когда жизнь становится сложной, беги. Бей. Ныряй. Сеть фитнес-клубов X-Fit. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.